Татарстан китап нәшриятында китабың шығу татар язучысы жеңіне түгел бүтін ғұммен де татардың язучының һәм ғұммен бик сүйінішлі хәл һәм менә шушы хикәяләр, повестлар һәм инде бәяннәр жиынтыгы майданга чыкты. Монда инде бүгенге редакторлар, монда Рәмилә Нуриева заманга туры килгән, заманның үзе турындагы әсәрләрне генә алырга тырышты. Бик озак сайладылар, бик озак сайлаганнан таптылар. Һәм менә шушы ни белән, жиынтык белән тукталдык. Һәм аның тышлыгы да, аның эчтәлеге дә минемчә укучыларга күңелле булачак. Һәм Татарстан китап нәшриятының зур сөенече булыр дип өметләнәм. Татар халкының зур сөенече булыр дип өметләнәм. Китап нәрсә турында? Вот берничә сүз. Китапта һәм мәхәббәт, һәм тормыш, һәм яшәү, һәм көрәш, һәм менә бүтән яклар. Татарның милли көрәше дә анда чагыла, татарның милли рухи изләнүләре дә, татарның милли байлыклары да, гомумән татар дөньясы, асылда татар дөньясы. Һәм аның тарихы, һәм аның бүгенге көне, һәм аның киләчәге күбрәк бүгенге көне аша барышында бирергә тырыштым.